Халыкта шундый сүз яши, Актанышта җырлый һәм бии белмәүчеләр юк диләр. Әллә гүзәл табигаты сәбәпче, әллә кешеләр үзләре шундый, төгәл җавап юк. Әмма Актанышлар булган һәр җирдә чараларның күңелле үтүе бәхәссез. Бүген залда тамырлары Актанышка бәйле булучылар, кайчандыр монда туып үсеп, хәзер туган җирен күркәм эшләре белән данлаучылар. Актанышлар бу очрашуны туган телләр елына багышлый. Актаныш чисто татар районнарының берсе бит инде республикада үзенең телен, тарихын, мәдәниятен саклап калган районнарның берсе бүген көндә һәм әлбәттә Казанда якташлар белән очрашу ул безнең өчен зур вакыйга. Актаныш татар дөньясына беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев танылган җырчы Әлфия Авзалованы бүләк иткән район. Бүген сәхнәдә аннан үсеп чыккан танылган шәхесләр, һәрберсенең телендә туган як белән горурлану сүзләре. Элек-электән үк без кайчандыр шулай автобусларга төялеп, Агыйдел ансамблендә йөргән вакытта, әле балачакта мин үзем дә шулай килә идем, шушындый ук концертларга, Казанга дип. Хәзер инде менә Аллага шөкер без Актаныштан якташларыбыз килгән, алар белән очрашуны үзлеп көтәбез. Әлбәттә инде Актаныш кеше белән күрешү ул туган авылга кайткан сабак була бит, шулай. Туган якларга. Туган як дигәннән ул бер җагында онытылмый бит. Хит син күпме, нинди генә зур бейекләр алсаң да, нитсәң дә. Районның тагын бер горурлыгы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. 1966 елда оешкан ансамбль Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты. 2012 елда аңа дәүләт статусы бирелде. Алда максат бик күп. Иң беренче безнең бурыч. 2022 елда безнең дәүләт статусы алганыбызга 10 ел була. Менә без шуңа әзерлекне башладык инде. Әлфия Авзалова туган ягын Татарстандагы Швейцария дип атый иде. Нигездә Актаныш авыл хуҗалыгы районы. Бирдә үсемлекчелек, ит-сөт терлекчелеге үсештә, сәнәгать предприятиеләре күп. Нәрсәгә генә тотынсак та, без булдырабыз ди Актанышлар. Актанышлар һәр вакыт беренче буларга өйрәнгән инде алар. Беренче алар мәгърифәттә дә, мәдәнияттә дә, авыл хуҗалыгында да. Беренче президентыбыз да безнең Актаныштан бит. Минтимер Шәймиев турында инде бик күп нәрсәләр әйтергә була. Билгеле, ул безнең укытучыбыз да. Әлеге чара алар өчен гади концерт кына түгел. Бу очрашу якташларга Актаныш сулышын тоярга, азга гына сагыну хисләрен басарга мөмкинлек бирә. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.